Барлык галәмнәрне, бөтен дөньяны юктан бар кылып, тәрбияләп, иксез-чиксез ризыклар, нигъмәтләр биреп, тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Таалагә чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан, яратып, сөеп әйтелгән, тирән ихтирам белән әйтелгән салаватларыбыз һәм сәламнәребез һәр вакытта ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы җомга вәгазьләрендә ишеткән вәгазьләребез белән, алган гыйлемнәребез белән гамәл кылырга һәм Аллаһ субханаһу ва тааля вәгъдә иткән әҗер һәм савапларга ирешергә, Аллаһның рәхмәте белән әҗер савапларыбыз бәрабәренә һәм Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән үзе вәгъдә иткән Фирдәүс җәннәтләренә хәтле ирешүләрне Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгалә насыйп итсә иде. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ин ахсантум Әхсәнтум ли анфусикум. Әгәр үзегезгә яхшылык эшлисез икән, яхшылык эшлисез икән ди. Әхсәнтум ли анфусикум. Сез аны үзегез өчен эшлисез ди. Җәмәгать менә кыямәт көнендә Хисап бара торган көн генә 50 мең ел дәвам итә торган көндә безгә җәмәгать бер изгелек җитмәскә мөмкин. Бер изгелек үлчәүнең яхшылык, изгелек үлчәве авыррак килсен өчен кечкенә генә бер изгелек җитмәскә мөмкин җәмәгать шушы кыямәт көнендә. Һәм без дөньяда вакытта менә хәзер шушы изге гамәлне җиңелгә санап, үзебезнең менә шушы изгелек җыя торган сандыгыбызга, тәлинкәбезгә шушыны салырга иренүебез мөмкин дөньяда вакытта. Иренүебез мөмкин генә түгел, ә бәлки иренәбез. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Яумә яҗмәукум лияумил җәмгы залика яумут таабун. Сезне җыелыша торган көндә бер вакытны җыяр ул Аллаһ ди. Һич шик юк. Нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Залика яумут таабун. Кыямәт көненең исеме Тагабун. Нәрсә ул? Кыйбатлы әйбернең кадерен белмичә арзанга сатып алу яки бәясен белмичә арзанга сатып җибәрү. Дөньядагы гомеребезнең, көннәребезнең, сәгатьләребезнең кадерен белмичә әрәм итүләребез атала таабун дип. Һәм менә җәмәгать без күп очракта иренә торган гыйбадәт турында, иренә торган, ялкаулана торган гамәл турында, гыйбадәт турында әйтәсем килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Әгъҗазун наси ман аҗиза биддуа." Иң көчсез кеше ди кем? Гаҗиз. Татар телендә бар, халкыбыз телендә бар, гаҗиз булдым, көчем җитми. Гаҗиз булдым, мәсәлән, көчем бетте, аңлата, аңлата, гаҗиз. Иң көчсез кеше ди, әгъҗизуннәс. Дога кылырга хәле булмаган кешенең ди. Дога кылырга Аллаһ Тәгаләдән сорап дога кылырга аның хәле юк, ягъни көче юк. Аның башына да килми. Җәмәгать шуны белергә кирәк. Бу тема түгел, ләкин бу хәдиснең башы. Әгәр дә дога кылуны Аллаһ Тәгалә синең күңелеңә сала икән, сине Аллаһ Тәгалә ярата. Дога кыла алмау бәхетсезлек. Һәм әйтә ва абхалун нас иң саран кеше кеше ди. Иң саран кеше шул мән бахила биссәлам. Сәлам бирергә иренгән кеше ди, ялкауланган кеше. Ничек иттереп җәмәгать сәлам бирергә? Әссәламу алейкум. Әссәламу алейкум. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Яһүдләр көнләшәләр ди сезгә ди. Яһүдләр көнләшәләр, яһүдләр, еврейлар. Яһүдләр көнләшәләр ди, сезнең ди әмин дип әйтүегезгә ди. Ике әйбергә көнләшәләр. Намаздан соң Фатиха сүрәсен әмин дип әйтүгә көнләшәләр ди. Һәм чөнки ул аларда юк. Һәм сез һәм сездән көнләшәләр ди. Әссәламу алейкум дип әйтеп, сәлам бирүегездән көнләшәләр ди. Бу бәхет. Чөнки бу җәмәгать исәнләшү түгел. Мин тагы бер кат әйтәсем килә. Сәлам, әссәламу алейкум ул исәнләшү түгел, ул хәл белешү түгел. Ул җәмәгать дога. Ул шушы доганы кылу шушы кардәшеңә әссәламу алейкә яки сиңа яки сезгә әссәламу алейкум сезгә тынычлык, иминлек булсын дип әйтү җәмәгать. Шушыны таратырга кушкан пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Таратыгыз ди. Әфшу, әфшу. Ул әйтегез, монда әйтегез, тегендә әйтегез генә түгел. Әфшу, ул таратыгыз ди җәмәгать сәламне. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва иза дахалтум буютан фасаллиму аля әһлиха". Әгәр өйләргә керсәгез ди, менә кайтып керәсең. Мам, привет түгел. Башка түгел. Әссәламу алейкум. Син җәмәгать бәрәкәт алып керәсең. Тәхиятән мин индилләһи мубаракәтән тайиба. Бу Аллаһ Тәгаләнең сәламе ди. Һәм мубаракәтән тайиба. Һәм бу яхшы булган ди, бәрәкәт алып килә торган әйбер. Әгәр өйләребездә бәрәкәт булуын теләсәк, кайтып керү белән җәмәгать әссәламу алейкум дип әйтергә кирәк. Ва рахматуллаһи ва баракатуh. Хәтта өйгә килеп керәсең, син беләсең анда беркем дә юк. Кемдер ачкычын калдырып киткән буламы, яки кунактамы син? Өйгә килеп керәсең, өйдә бер кеше дә юк. Әссәламу алейна ва аля ибадиллаһи салихин дип әйтергә кирәк. Әссәламу алейна безгә Аллаһның сәламе булсын дип. Таратыгыз дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Мөмкин кадәр күбрәк җәмәгать саранлык Саранлык бу әйбердә бик зур сәлам бирүдә. Иренәбез. Сәлам бирергә дә иренәбез. Һәм ва алейкумуссалам ва рахматуллаһи ва баракатуху дип әйтергә дә иренәбез. Чөнки моның бит җәмәгать менә кыямәт көнендә җитми торган әҗер менә шушы сәлам аркасында булырга мөмкин. Сәлам бирмәү яки сәламгә җавап кайтармау аркасында булырга мөмкин. Бер кеше килеп кергәч, бер сахаба Ассаламу алейкум дип әйтә дә килеп утыра мәҗлестә. Пәйгамбәребез әйтә нәрсә ди? Ун ди, ун. Мән җаа бил хасанати фалаху ашру амсалиха. Аның бер из, изгелегең унга тапкырлана ди Аллаһ субханаху ва тааля. Ун. Икенче сахаба килеп кергәч, Ассаламу алейкум ва рахматуллах дип әйткәч, 20 ди. Өченчесе килеп кергәч, Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сезгә Аллаһының сәламе, Ассалам, Аллаһ Тәгаләнең исеме. Ва рахматуллахи һәм Аллаһның рәхмәте. Ва баракатуху дип әйтә. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям, 30 ди. Ва фи залика фальятанафасил мутанафисун. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Шушы эшләрдә, изге гамәлләрдә нәрсә? Ярышсыннар ди, узышсыннар ди Аллаһ Раббыбыз. Хәтта бер кеше Әбу Бәкр белән барган вакытта Бергә икәү баралар. Урамдагы кешеләр боларга сәлам бирәләр, әссәламу алейкум дип. Һәм Әбу Бәкр әйтә, иптәшенә әйтә. Ни өчен син ди ашыкмыйсың иң беренче сәлам бирергә ди? Алар очраш, очрашалар синең белән. Син тырыш ди иң беренче сәлам бирергә. Алар өлгерделәр бит ди беренче тапкыр сәлам бирергә сиңа. Син өлгер ди шушы изгелекне алырга ди. Син өлгер ди шушыны беренчеләрдән. Чөнки Аллаһ Тәгалә каршысында иң сөекле бәндә сәлам бирүдә иң беренче сәлам биргән кеше ди. Менә җәмәгать безнең кулыбызда бернинди акча да сорамыйлар аның өчен. Кыйбатлай бер түгел. Без шушыны җәмәгать күп әйтә белмибез, ягъни тарата белмибез. Туфайл ибн Убай ибн Кагб дигән сахаба, яшь сахаба Абдулла ибн Умар радияллаһу анһума өенә барып дәрес ала торган булган. Хадисләр тыңлый. Абдулла ибн Умар чыгып китә урамга. Дәрес алырга, хадисләр тыңларга килдем ди. Урамда барган вакытында Абдулла ибн Умар, бу Умар ибн Хаттабның улы. Абдулла ибн Умар радияллаһу анһума урамда берәрсе утырып торамы, әссәламу алейкум ди. Бала бар, әссәламу алейкум ди. Бер мискен, бер мохтаҗ, әссәламу алейкум ди. Кем сата, кем ала, әссәламу алейкум дип. Гел әйтә шушылай. Туфайл әйтә, радияллаһу анһу, кемне генә очратсаң да ди, сәлам бирәсең ди. Кемне генә очратсаң да сәлам бирәсең ди. Бер нәрсә алганың юк ди, сатканың юк ди, бер кем белә дә очраш сөйләшергә дә бер нинди максатсыз. Мин ди махсус ди урамга, базарга чыгам, сәлам биреп йөрер өчен ди. Сәламне таратырга кушкан пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Таратыгыз ди, уңга сулга. Менә бәрәкәт, җәмәгать. Бу кешеләргә сәлам бирә һәм алар сәламне кайтаралар. Бу дога җәмәгать. Менә шушы доганы без үзебез кылсак, безгә җәмәгать шушы дога кире кайта аннарысын. Нәрсә дигән сүз? Әссәлам. Тынычлык, иминлек, сәламәтлек, бөтен байлык шушында. Намаз укып бетергәннән соң нәрсә диябез? Әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ. Аллаһдан гафу сорыйм. Өч тапкыр Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм торып киткәнче шушы доганы әйтә торган булган. Һәм әйтә: Аллаһумма антассалам. Эй Аллаһ, син әссәлам ди. Син, ул Аллаһ Тәгаләнең исеме. Син әссәлам вә минкәссәлам һәм синнән тынычлык, син үзең тынычлык, син үзең иминлек, синдә рәхмәт, синнән шушы сәлам килә ди. Вә минкәссәлам. Һәм әйтә, Тәбәрәктә я зәл җәләли вәл икрам. Олуг булдың һәм бөек булдың, ди. Олуг булдың һәм бөек булдың, кадер һәм хөрмәт иясе Аллаһ Тәгаләгә дәшә. Һәм менә шушы доганы без әйтәбез җәмәгать намаздан соң Аллаһуммә әнтәссәлам дип. Һәм җәмәгать без бер-беребезгә кызганмаска тиешлебез шушы әссәламны. Очраштың, әссәламу алейкум. Китеп барган вакытта да яңадан әйт әссәламу алейкум, ярар пока дип. Киләсе очрашуларга хәтле димә, әссәламу алейкум диген. Тегесен дә әйт. Хәлләрне дә сораш. Бөтенесен сораш. Ләкин сүзеңнең башы әссәламу алейкум. Киттең әссәламу алейкум. Өеңә кайтып кердең әссәламу алейкум. Урамда кешеләрне очраттың әссәламу алейкум. Тарат. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Валлази нәфси биядихи. Җанымны үзенең кулында тотучы белән ант итәм ди. Ла тадхулул җәннәтә хатта ту'мину. Җәннәткә керә алмаячаксыз ышанганчыга хәтле. Ышанганчыга хәтле, иманлы булганчыга хәтле, чын ышану белән ышанганчыга хәтле җәннәткә керә алмассыз ди. Һәм җәмәгать бәйле, нәрсә белән бәйле? Вәлән ту'мину хәтта тахаббу. Һәм ди чын иманлы була алмаячаксыз. Әгәр дә бер-берегезне яратмасагыз, ди. Күрәсез, җәмәгать. Иманның билгесе, иманның билгесе. Мөселманнар берсен берсе бөтен кимчелекләре белән яратырга тиешләр. Һәм җәмәгать берәребез торып әйтсен, монда бер кимчелексез кеше бар дип. Бөтен кимчелекләре белән яратырга тиеш. Вәлән ту'мину хәтта тахаббу. Чын ышанучы булмаячаксыз, бер-берегезне яратканчыга кадәр ди. Аннары соң әйтә җәмәгать. Моның җимешен Әфәлә әдуллукум аля шәйин иза фаальтумуху тахаббтум. Мин сезгә өйрәтимме ди бер әйберне ди. Әгәр шушыны эшләсәгез ди, яратышырсыз ди. Кардәшлегегез артыр ди. Әфшу сәләмә бәйнәкум. Сәламне таратыгыз арагызда ди җәмәгать. Телефоннан сөйләшкән вакытта иң беренче әссәламу алейкум. Ярар пока дип трубканы куйма. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху ди. Менә нәк менә шушы әҗер сәвап кыямәт көнендә мизан куелган вакытта Аллаһ Тәгалә алып кил салырга куша шушы изгелекләрне. Чөнки изгелекләре дә, гөнаһлары да тигез булган кешеләр бар кыямәт көнендә. Җәннәткә дә керә алмыйлар, җәһәннәмгә дә. Әле болар бөтенләй үк бәхетсез дип әйтеп булмый. Тип тигез Үлчәү тәлинкәләрендә җәмәгать тип-тигез тора. Изгелекләре дә тигез, бер үк. Гөнаһлары да тигез. Җәннәткә керүчеләргә карап кызыгалар. Эх, дип әйтәләр. Җәһәннәмгә керә торган кешеләрне күрәләр дә шатланалар. Әле ярар җәһәннәмгә кермәдек дип. Җәннәткә керә торган кешеләргә карап үкенәләр дә елыйлар. Эх, менә шушы изгелек булса иде, менә тагын монда китереп салырга дип. Ә бер кем дә иң газиз булган әниеңне очратып, кыямәт көнендә күз алдына китерегез. Иң газиз кем ул? Әни, әлбәттә. Әти, әни. Менә дөньяда күпме гомер иттең, җәмәгать, син аның белән, шушы кадерлеләрең белән. Хәзер кыямәт көне җитә. Очрашасың, сөйләшәсең. Һәм синнән әниең сорый. Мин сине авырлык белән күтәрмәдемме, тапмадыммы, ашаттым, ашатып эчертмәдемме? Авырасаң яныңнан китмәдемме, киендердемме, еласам, еласаң юаттыммы, бөтенесен таный. Һәм баладан сорый җәмәгать. Миңа бер изгелегеңне бир әле дип. Юк, әни ди. Менә шуңа күрә җәмәгать дөньяда вакытта безнең изге, изге булган гамәлләребез безнең юлдаш. Менә без аларны бүген җыябыз. Менә бүген җыя алабыз җәмәгать. Иренмичә. Менә Аллаһ Тәгалә безнең аяк асларыбызга куйган аны җыештырып кына иелде ал, иелде ал. Аллаһ Раббыбыз Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлламның хәтта хатыны Хадичәгә иң беренче мөселман булган хатын-кызлар арасыннан иң беренче мөселман ул Хадичә, пәйгамбәребезнең хатыны. Аллаһ Тәгалә анарга җәмәгать сәлам әйтеп җибәрә үзе. Ул үзе сәлам. Аллаһ Тәгалә сәлам әйтеп җибәрә Хадичәгә, радияллаһу анха. Җәбраил алейхиссалам килә дә, хәзер синең ди яныңа ди, пәйгамбәребезгә әйтә, синең яныңа ди Хадичә киләчәк ди. Ризык алып киләчәк сиңа ди, савыт белән ди. Әгәр килсә ди синең яныңа ди, шунда ук анарга Аллаһ Тәгаләдән сәлам әйт. Һәм миннән сәлам әйт ди. Без дә бит җәмәгать сәлам әйт дип җибәрәбез. Җәмәгать бу аманәт хәзер. Хадича радияллаһу анха килә. Аллаһы Тәгалә сиңа сәлам тапшырды ди. Һәм Җәбраил алейһиссәлам сәлам тапшырды ди. Һәм гыйлемле зат булганга күрә ул җавап бирер иде, анарга да сәлам, Аллаһ Тәгаләгә дә сәлам дип әйтер иде. Ләкин җәмәгать ул әйтә, инналлаһа һуәссәлам ди. Дөреслектә Аллаһ ул сәлам. Һәм әйтә, ва минһу сәлам, һәм анардан сәлам. Вә Җибрил алейкә сәлам һәм Җәбраил сиңа сәлам ди, Аллаһның сәламе ди. Һәм пәйгамбәребезгә әйтә, ва алейкә сәлам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Сиңа Аллаһның сәламе, рахмәте һәм бәрәкәте булсын ди. Бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләдән килә сәлам шушы сөекле затка, пәйгамбәребезнең хатынына Иң беренче булган мөслимәләрдә, мөслимәләргә иң беренче мөслимә булган шушы хөрмәтле затка. Һәм җәмәгать ул ничек җавап кайтара шушы сәламгә. Һәм без җәмәгать менә шушы сәламне таратырга тиешлебез җәмәгать шушы кыямәт көннәрендә безгә Аллаһ Раббыбызның рәхмәте булып, шушы әҗер, сәваплар, шушы изгелек үлчәвендә шушы куелып, изгелек үлчәвебез авыр булып, шатланып җәннәткә керү өчен. Һәм пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Мәдинәгә килеп кергәч, Абдуллаһ ибн Абдуллаһ ибн Сәлам дигән бер яһүд була, исламны кабул иткән. Мин аны көтеп тордым, ди, нәрсә сөйләр икән дип әйтеп, ди. Иң беренче Мәдинәгә килеп кергәч, халык белән очрашкан, ул иң беренче әйтә. Әфшус сәлам, ди. Арагызда сәлам таратыгыз, ди. Атгыйму таам, ди. Ризык ашатыгыз, ризык бирегез, ризык ашатыгыз кешеләрне. Василул архам. Туганнарыгыз белән йөрешегез. Васаллу биллейли ваннасу ниям. Төнлә намаз укыгыз, кешеләр йоклаган вакытта. Тадхулул җәннәтә бисәлам ди. Карагыз җәмәгать, сәлам белән башлады һәм сәлам белән бетерде. Сәламне таратыгыз дигән иде баштан. Һәм ахырдан әйтә, җәннәткә рәхәтләнеп, тынычланып җәннәткә керүчеләрдән булырсыз ди. Аллаһ субханаху ва тааля һәр барчаларыбызга да ишеткән вәгазьләребез белән вәгазьләнеп, шушы сәламгә җиңел караучылардан булмасак иде. Шушы сәламне биреп, сәламнәрне алып, бер-беребезгә изгелек, яхшылык теләп, догада булып, Шушы пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтен үтәп, араларыбызда иминлек, бәрәкәт, тынычлык таратучылардан булсак иде. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Акулу каули хаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу иннаху хуал гафурур рахим. Әс-самиу дуа.